Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке күңел, матур көннәр теләп калабыз. Бүген студиябызның кунаклары иҗади пар Гөлүсә һәм Закир Шахбаннар. Шушы араларда аларның концерт тамашалары гөрләп уза. Бүгенге әңгәмәдәшләремнең иҗади эшчәнлекләре, шулай ук матур тормыш юлы турында сөйләшү сезгә дә кызыклы булыр дип уйлыйсы килә. Исәнмесез Гөлүсә ханым, Закир әфәнде? Хәерле көн. Хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар, хәерле көн Эльза. Менә алдан әйтеп киткәнемчә, шушы арада эшләрегездә тыгыз кебек әле, шуңа да карамастан вакыт табып килгәнсез, бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Концерт программаларының килеп чыгу идеясы да бар икән, Гөлүсә, сезгә сорау бирәсем килә. Ни өчен менә бу тамашаларны оештырып җибәргә булдыгыз әле? Тамашабызның исеме сиңа атап яздым. Концерт программасы. Әлбәттә инде бу идея үткән ел ук килгән иде. Шул исемдәге концерт тамашасын без Казанның Чулпан исемендәге мәдәният йортында уздырдык. Бик матур итеп тулы заллар белән һәм әлбәттә инде керә алмый калган тамашачылар өчен біз аны тагын 2 тапкыр кабатлап та күрсәттек. Минем инде максатым шигъриятны күбрәк сәхнәдән халыкка тәкъдим итү булды. Һәм шул ният белән без шушы концерт программасын Татарстаныбызның зур шәһәрләрендә дә оештырып җибәрергә теләк туды һәм без ул эшне башлап җибәрдек. Менә Закир, һәрбер җырчының, һәрбер иҗади кешенең үзенең тамашачысы була дип әйтәләр. Сезнең тамашачыга килгәндә сез аны ничек тоясыз, ничек тыймлыйсыз? Кем ул менә сезне карарга, тыңларга килгән тамашачы? Кызганычка каршы, менә күп очракта шундый фикер бар халыкта, менә Закир Шахбан ул баян белән генә моңлы көйләр генә суза дигән шундый фикер бар, ләкин безнең концертларыбызда төрле яшьтәге тамашачыларны күрергә мөмкин. Хәтта 25-30 яшьлек яшьләр дә безнең концерт программаны карагач канәгать булып китәләр. Бу әлбәттә сөендерә. Мин элек уйлыйдым, минем тамашачы 45+ дибейме? Хәзер 25+ када туры килә дисәм дә бердә артыру булмас. Аннары Эльза тагын нәрсә дип әйтәсе килә, бу шәхсән безнең икебезнең генә концерт түгел. Гөлүсәнең җырларын белгәнеңчә 20дән артык җырчы башкара, аның җырлары популярлыкка иреште. Менә бу сиңа атап яздым дип исемләгән концерт бер төркем эстрада җырчылары катнашында зур концерт дип әйтсәк тә бердә артыру булмас. Шигъриятны пропагандалау максаты белән эшләнгән әйбер, ул әдәби музыкаль шундый концерт, гаҗәеп матур жанрлы концерт диләр аны. Тамашачылар үзләре бәя бирә. Шул нисбәтән тиздән менә республикабызда дәвам итә, шәһәрләрендә бу концертны күрергә мөмкин. 9 ноябрь көнне Түбән Камада халык иҗаты йортында, 21 ноябрь Ярчаллы Сарасадыйкова исемендәге концертлар залы, 22 ноябрь Әлмәт нефтче. Шигърият һәм җыр, моң сөюче тамашачыларны һичшиксез көтеп калабыз үзебезнең концертларыбызда. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, Закир, танылган безнең башкаручылар белән бер сәхнәдә Гөлүсә үзе дә чыгыш ясый, шигырьләр белән чикләнеп калмый. Ул әле бүгенге көндә җырлар да башкара. Менә аның бу ягына ничегрәк карыйсыз? Ничегрәк бәя бирәсез? Җырлар да башкара дигәннән безнең күбесенчә Гөлүсә белән дуэтлар, безнең хәтта чагыштыралар Леонид Агутин белән Анжелика Варум форматында дип чагыштыручылар бар һәм мин моңа бик сөенәм. Гөлүсәнең җырларын без матур итеп эшкәртәбез, матур итеп эшлибез һәм нишләп бөтен кеше җырлагач, нишләп Гөлүсә җырламаска тиеш дидем дә һәм бу проектка тотындык һәм бик тә уңышлы миңа калса. Әлбәттә, теге җырлау тәҗрибәсе булмаган кеше белән эшләү берникадәр җиңел булмаса да, ләкин тәҗрибә арта, кеше шомара, кеше аюны да сәпиттә йөргә өйрәтәләр бит шуның шикелле. Аның беләсезме, иң мөһиме ул шул хәле халыкчан, чын менә күңелдән, бөтен күңел җылысын салып башкара һәм инде тамашачы әлбәттә моны якын итә. Шулай бит? Гөлүсәнең башкару турында әйткәндәй. Күп җырлатмыйбыз, ләкин ул үзенең җырларын гына, үзенең сүзләренә язылган җырларны гына җырлый. Без аны дуэт рәвешендә бирәбез күбесен. Гөлүсә ханым, сез бүгенге көндә 3 җыентык авторы, безнең танылган шагыйрә дип тә әйтәбез. Ә менә бу танылу юлы сезнең сикәлтәле булган икән бит. Сез бит шигырьләрегезне алып барып бастырга теләкләр шулай күрсәткәнсез. Ничектер сезне бер мизгелдә генә кабул итмәгәннәр. Менә монда да сезгә ничектер менә сынаулар узырга туры килгән.
Беләсеңме, Эльза, менә минем бер качанда, менә минем таныласым килә, менә минем шигырьләрем халыкка барып ирешсен дип, элегрәк андый минем бернинди дә теләгем дә, максатым да, хәтта минем кайсыдыр бер генә бер тик шигырем булса да, җыр булсын дигән андый теләк гомумән булмады. Әлдә хәтеремдә Закирның бер елны Ганыс абый Сайфуллинга, Татарстан халык артисты, композитор Ганыс абый Сайфуллинга Гөлсәнең бер генә шигырен җыр итә дигәч, аның шигырьләре бар тик укыр өчен генә язылган. Ул җыр була алмый дип әйткән иде инде. Ганыс абый, ләкин шуңа да карамастан Закир санап үтте, бүгенге көндә бик күп җырларым, хәтта оты күртмичә әйтә алам, хит дәрәҗәсенә күтәрелеп, халык күңеленә барып иреште. Һәм шул ук җырлар мине, бер яктан мине Шагбан фамилиясе танытса, икенче яктан әлбәттә инде минем җырчыларым, минем сүзләргә иҗателгән җырлар мине халык алдына алып чыкты дип әйтер идем. Шуннан соң әкрен генә инде минем шигырьләр белән үземнең максатыма таба әкрен бара башладым. Шигыриятләрне дә халык күңеленә итеп җиткерәсем килде. Әйе, бүгенге көндә минем эш шигырьләр җыентыгы, мин аны һәрбер концертта әйтәм, горурланып әйтәм. Алар һәрберсе 2,5 мең тираж белән басылып чыгып, хәтта беренчесе кабатланмас безнең сөйләр дип аталган шигырьләр җыентыгым сатылып бетеп, без аны тагын бер тапкыр 2 мең тираж белән кабатлап чыгардык. Һәм менә 23-нче елга кергәндә 3-нче шигырьләр җыентыгым «Сиңа атап яздым» дигән шигырьләр җыентыгымда 2000 тираж белән дөнья күрде. Һәм инде бу әлбәттә бик зур бәхет, шатлык дип әйтер идем, бу Аллаһ Тәгаләнең шиксез зур рәхмәте. Чөнки җырлар белән халык күңеленә барып керү ничектер җиңелрәк, чөнки ротациялар бирергә мөмкин, радио, телевидениелардан җырларны бирергә мөмкин. Ә шигърият белән берникадәр авыррак, чөнки шигъриятне ротацияларга биреп ниндидер теге өстәмә, ниндидер мөмкинлекләр юк. Шуңа күрә бар тик үзең эшләгән очракта гына, үзең бик тырышып эшләгән очракта гына әлбәттә инде үзеңнең шигырьләреңне халыкның күңеленә итеп җиткергән мөмкин. Һәм мине нәрсә сөендерә, бүгенге көндә әлбәттә интернет челтәрләре аркылы бик күп яратып тыңлыйлар һәм бик күп минем шигърият яратучыларым Гөлүсә, синең шигырьләреңдә минем язмышым, ничек шулай иттереп минем язмышымны матур иттереп син шигырь юлларына сала алдың дип язучылар бик күп. Шуңа күрә Алла Тәгалә күңелгә һәрберебезнең дә язмышлары төрле булса да, алар бер-берсенә охшаш дип әйтер идем. Шул ук күңел халәтләре шул ук. Яратабыз, гашыйк булабыз, югалтабыз, табабыз, ниндидер авырлыклар кичерәбез, бәхет диңгезендә йөзәбез дигән төсле һәрбер күңел халәте һәрбер кешегә дә таныш халәт. Закир, сезнең аеруча менә Гөлүсәнең күңелегезгә ятышлы шигырьләр бармы? Инде булмасын, Гөлүсәнең хәтта минем халәттән язган шигырьләре бар, минем исемдән язган шигырьләре бар. Ләкин ул шигырьне мин укыр алдыннан, ул гаҗәеп нәрсә менә, Эльза. Менә 21 ел без бергә яшибез, безнең кызыбызга бит инде 20 яшь тулды быел, безнең шатлыгыбыз, безнең мәхәббәт җимешебез дип әйтергә кирәк. Менә 21 ел гомер иткән кеше генә шундый юллар язала миңа калса. Бу шигырьне укыр алдыннан телевизор караучыларга нечкә күңелле, сентименталь, нечкә күңелле телевизор караучы бигрәк тә хатын-кызларга бер генә үтенечем бар. Бер үк елы күрмәгез. Гомерем минем тоташ, караңгылык. Алсуланып атмый таңнарым, мин канәгать шушы язмышымнан, тик шулай да сыкрый җаннарым. Гомерем минем тоташ, караңгылык, кояшым да батмый уфыкта. Үткән гомерем өчен шатланам да, моңсуланам да мин кай чакта. Гомерем минем тоташ, караңгылык, ә күңелемдә сүнмәс ут яна. Үзем китсәм, килер буыныма, истәлеккә миннән җыр кала. Зарлана бу диеп уйламагыз. Мискенләнү миңа хас түгел. Язмыш миңа бәхет бүләк иткән, газабы да ләкин аз түгел. Караңгы төн каршы алган мине, аяк баскач шушы дөньяга. Якты нур һәм балкыш каршы алыр, бәлки мине теге дөньяда. Гөлүсә Шагбан. Ой, искиткеч шундый тетрәндергеч. Чыннан да нәкъ үзегез иҗат иткән кебек бит Гөлүсә. Бу кешене сикәлтәле дигәннән, Гөлүсәнең иҗат юлы сикәлтәле булган дисең дә шундый сорау бирдең. Менә мин Гөлүсә белән танышкач, аның иҗатын үстерү эшендә эшләгәч, бер басмага мөрәҗәгать иткән идем. Басманың исемен әйтеп тормыйм. Шул басманың җитәкчесе каты бәрелгән иде ул вакытта. Сеңлем дан шөһрәт эзләп бирмә, өеңдә генә язып ят. Синең шикелле арифма төзүчеләр буарлык монда дип шулай катгый рәвештә куып җибәргән иде. Гөлүсә ул вакытта
елап кайткан идем, мин шул кеше белән шалтыратып Яшьлек белән. бәхәскә кергә туры килде, хәтта шушырга туры килде. Басманың исемен әйтмим. Беләсезме, менә танылган җырчылар башкара дип әйттек бит, име? Иң беренче җырдан ничектер игътибар итәсе музыкасына, име? Киенә, ә менә Гөлүсәнең шигырьләренә һичшиксез игътибар итми мөмкин түгел. Чөнки менә шушы ки белән бергә сүзләрен дә бик зур игътибар белән тыңлыйсыз. Менә шәхсән үзем шулай, тирән мәгънә ята. Тирән мәгънә. 20-дән артык җырчы менә Идрис Бәдретдинов гына 5-6 җырын башкара. Азат Фазлыевларның Ләйсән Гимаев белән. Ләйсән Гимаева булат Алар тугызлап җырымны башкара. Лилия 5-6 җыр иҗат итте Муллагалиева. Берсеннән берсе матур җырлар. Гаҗәеп матур тамаша. Ләкин менә синең иҗатың матур булугына җитми. Менә минем матур, минекен яратыгыз, минекен тыңлагыз дип кенә булмый, Эльза. Эшләргә кирәк, хезмәт итәргә кирәк. Бу бит инде бер караганда милләткә хезмәт итү. Үзеңнең телеңне үстерү дигән сүз. Шәмсия Җангирова шигърият турында булай дип язган. Шигырь бит ул күңелнең Коръәне. Төзәтергә аны ярамый. Акыллы аны укый да аңлый. Акылсыз үлсә дә аңламый дигән. Безнең татар шоу-бизнесында кызганычка каршы белгечләр җитеп бетми. Профессиональ рәвештә эшли торган продюсерлар юк, никтер. Бәлки теге Булса да бик аз. Булса да бик аз бар, бөтенләй юк дип әйтсәк тә була. Бигрәк тә концерт эшчәнлеге буенча менеджерлар җитеп бетми. Сез моны тоясыз, име? Мин моны тоям гына түгел, беләм. Һәм бу шундый җитди мәсьәлә. Шуңа күрә артист үзенең иҗаты белән генә түгел, миңа калса идеаль рәвештә артист ул иҗат белән генә шөгыльләнергә тиеш. Аның иҗатын, аның рухи менә шушы продуктны урнаштыру менеджерлары булырга тиеш. Менә мәсәлән, мин студияда иҗат итеп ятам, җырлар тудырып ятам, ә минем директор миңа өстәлгә килеп китереп салырга тиеш график. Менә иртәгә син тегендә чыгыш ясыйсың, берсе көнгә шунда барасың дип. Ләкин кызганычка каршы безнең татар эстрадасында ул юк. Без мөмкинлектән файдаланып партнерлыкка менә шундый креатив, актив кешеләрне чакырабыз, көтәбез. Күп очракта менә бер-беребезгә матур сүзләр әйтми калабыз, рәхмәтләребезне әйтми, белдерми калабыз, име? Менә рәхмәт әйтү никадәр кирәк микән безнең бүгенге көндә, һәм сез бер-берегезгә рәхмәтләр әйткәндә нинди сүзләр белән белдерәсез, ничек әйтәсез аны? Без инде хәзер 20 ел бергә, 21 ел бергә теге матур итеп. Мин гомумән теге безнең мишәрчә әйткәндә Тешеләрне алмыйм дисез инде. Да, яратмыйм да, мин үземә дә андый матур сүзләрне бик кабул итеп бетерә алмыйм мин. Миңа гамәл белән күрсәтсеннәр. Миңа ярдәм итәргә тырышсыннар. Ниндидер ир кеше бигрәк тә өзенең гамәле белән күрсәтергә кирәк. Миңа матур сүзләр сөйләп, нәрсәдер кылагымны теге иркәләп утыруларны мин гомумән яратмыйм. Шуңа күрә рәхмәт әйтмәсен, ләкин үзенең эше белән күрсәтсен, минем кирәклегемне теге хатын-кызга булган берникадәр игътибарын арттырса, теге миңа ял итүләр теге әзрәк менә шулай теге борчылма, эшләрбез дип менә инициатива белдерсә ярат, хатын-кызга күп кирәкмидер дип уйлыйм. Мин мохтаҗ рәхмәт сүзләреннән, назлау сүзләренә мохтаҗ. Мин шәхсән үземә килгәндә, мин бик иртә туган нигездән киттем. 8 яшемнән мин киттем читкә, Новосибирск шәһәрендә махсус интернат мәктәптә уку, белем алу сәбәпле. Мин әни белән безнең очрашулар елга 4 кенә тапкыр була торган иде, җәйге, көзге, кышкы һәм язгы каникуллар вакытында гына. Шуңа күрә миңа бәлки ана назы җитеп бетмәгәндер. Миңа шуңа күрә миңа шундый рәхмәт сүзләре, назлы сүзләр кирәк дип уйлыйм. Сезне соңгы вакытта Гөлсә ханым танылган җырчы Закир Шахбанның тормыш иптәше дип шулай игълан итәләр. Шуңа игътибар иттем мин. Сезгә бу дәрәҗәме? Сезгә үзегезгә генә Гөлсә Шахбан дип әйтүгенә ошыймы? Ничек сез моны кабул итәсез? Мин бәлки сәер булып тоелыр, Эльза, ләкин беләсезме, менә мин гомумән андый нәрсәгә игътибар итмим. Шулаймы? Итмим. Мин андый теге таләпчән, миңа булай булсын, тегеләй булсын, менә мондайрак булсын, булай дип әйтегез дип минем гомумән андый бернинди дә теге таләпләрем юк. Мин хәтта ишетмим дә, кем дип әйтсәләр дә инде Гөлсә Шахбан, Аксубай районының Яңа Ибрай авылында туып үскән, Гилмудинов Гусман кызы икәнлеген генә беләләрдер әле дип мине ни әйтмешләр. Шуңа күрә Миңа калса, дөрес регалиялар булса, ул халыкка тизрәк аңлашылсын өчен шулай дип әйтәләрдер инде, җырчы Закир Шахбанның тормыш иптәше дип. Ә мин менә әле сезгә титрлар язганда җырчы һәм музыкант языгыз дип өстәдем, чөнки
башка җырчылардан айырмалы буларак мин үз-үземә аккомпанемент ясыйм, гитара булсынмы, баян булсынмы. Шуңа күрә мин гади җырчы гына түгел, хәтта җырчы, сызык музыкант. Закир бик тегәл кеше ул, бик шундый таләпчән кеше ул. Шуңа күрә Закир белән безнең беркадәр аерма шунда. Мин әзрәк һәрбер ситуациягә гадиерәк карыйм. Төптән үк карамыйм, шулай истән генә карыйм. Теге бик борчылмаска тырышам, менә шундыйрак характерда. Менә Закир ул тегәл, таләпчән, менә аның бөтенесе дөрес булырга тиеш. Бер интервьюда әйткән идегез, кызым Алисәнең холкы әтисенә ошаган дип. Беләсең, шундый кызык менә ул миннән дә алган. Менә нигәдер ул менә миннән алган йомшаклыкны, теге әтисеннән алган берникадәр сүлпәнлекне, менә әгәр миндәге темперамент анарда булса, менә шулай торып янып, һәрбер идеягә ябышып эшли торган бала булса, мин сөенер идем. Чөнки минем кызым 14 яшьтән тортлар пешерә. Бүгенге көндә дә ул бик күп теге шундый шул өлкәдә укый, белем ала, шул өлкәдә бер танылган гына ресторанда кондитер булып эшли. Шуңа күрә мин аны тагын да теге үзенең эшенә игътибарлырак булсын иде, тагын да күбрәк теге идеялар тудырсын иде, эзләнсен иде, менә шундый. Ул миннән алмаган шул характерны. Ул тәҗрибә туплар өчен шунда урнашты. Бизнес һәм менеджмент һәм бизнес белән идарә итү белгечлегенә белем ала. Һәм без аның мин гомумән баланың үсмер чагыннан ук үз эшен булдыруны теләдем. Һәм һичшиксез ул максатына ирешер, кемгәдер хезмәт итәргә түгел, үзенә хезмәт итсен өчен. Хәзер бит теге үз мәшгульләр бар, индивидуаль эшмәкәрлек мөмкинлеге бар. Менә үзең хезмәт итсәң, табышы да күбрәк була, аның нәтиҗәсе дә зуррак нәтиҗәләргә ирешеп була. Һәм дә үз-үзеңә эшләп күңеллерәк тә шулай бит. Ләкин ул әлегә тәҗрибә туплый. Барысы да менә шул тырышлыкка кайтып кала. Нинди генә эшкә тотынсаң да барыбер иң беренче чиратта тырышлык кирәк, кемнәрдәндер үрнәк алырга кирәк, кемнәрдәндер үзеңә үрнәк итеп куярга кирәк, нидер максатлар куярга кирәк. Тик кенә ятып, беркемдә куяндыр теге күктән төшкән көтеп ятып, андый ниндидер. Хәтта менә талантың булганда да шул талант үләргә мөмкин әгәр син тик кенә ятсаң. Син үзең Аллаһ Тәгалә тарафыннан сиңа талант бирелгән икән, Аллаһ Тәгалә сиңа нидер талант биргән икән. Әгәр син аны шул талантың белән халыкка хезмәт итмисең икән, бу зур гөнаһ. Шуңа күрә син ул талантны халыкка җиткерергә тиеш. Менә хәзер дәүләт тарафынан артистларга нидер, мәсәлән, безнең Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә концерт бүлекчәсе юкка чыкты, эстрада бүлеге юкка чыкты. Шуңа күрә артист халкы үз-үзенә хезмәт итәргә мәҗбүр, һәм бу бик яхшы да инде безнең өчен. Чөнки шоу бизнеста конкуренция, шактый зур конкуренция. Шуңа күрә монда замана белән бергә атларга кирәк, нәрсәдер уйланырга кирәк, эзләнергә кирәк, халыкның мәнфәгатен дә тәрбияләргә кирәк. Фәлсәфирәк шундый бер соравым бар, менә кешене җирдә нәрсә яшәтә микән? Өмет, мәхәббәт, ышаныч нәрсә? Менә мин шундый принцип белән яшәдем. Гомумән иртәгә кичәгегә караганда яхшырак булачак дигән якты өмет сүнмәскә тиеш кешенең күңелендә. Шул Закир әйтеп үткән иртәгесе көн тагын да матуррак булыр, бәхетлерәк булыр, менә әйбәтрәк булыр дип өмет яшәтә инде, мәхәббәт яшәтә. Гөлисә һәм инде менә тапшырыбызның азагында, менә бүген шушы минутларда, бүгенге көннәрдә күңелегездә җиргән шушы матур шигырьләрнең берсен укып китсәгез, бик рәхмәтле булыр иде сезгә. Менә ашам да берне укыйм. Әйдәгез. Мин сине яратып өлгердем. Күрмәдең, артыңнан йөгердем. Чөнки мин синең дә бары тик минеке буласын мин белдем. Мин сине үз итеп өлгердем. Көнемне күптәннән бәхеткә мин тордым. Синдәй бутка да, артыңнан суга да мин кердем. Кайчанда бер синең дә минеке буласын мин белдем. Мин сине бер генә, барыбер күрдем. Һәм сине яратып өлгердем. Пыскыган ушакка яңадан мин кабат җан ирдем. Мин сине сагынып өлгердем. Мин сине яратып өлгердем. Бик матур. Менә бит кайсы шигырьне ачсаң да, барыбер дә сезгә багышлап иҗат ителгән булып чыга. Закир, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлбәттә, бар тик иҗади уңышлар, гаилә тынычлыгы, иминлек телибез. Уртак мәхәббәт җимешегез Алисәнең дә менә шулай ныклап аякка басып, матур тормыш буйлап атлавын күргән насыйп булсын үзегезгә. Амин. Бик зур рәхмәт. Бүгенге шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.